Ayrылышкан парлар яңадан кавышырга мөмкин. Ләкин талак аyrылышу ике төрле була. Беренче очракта талак атала риҗигый дип, ягъни кайтарыла торган талак. Мәсәлән, әгәр дә син хатыныңа бер генә тапкыр яки ике тапкыр гына айрам дип әйтсәң, яки талак дип әйтсәң, бу очракта ул хатын кызны 3 ай эчендә талаксыз, никахсыз кайтарырга була, 3 айдан соң никах белән кайтарырга була. Әмма әгәр дә син 3 тапкыр яки аннан да күбрәк хатыныңа талак дип әйтсәң, бу очракта ул талак инде бөтенләйгә аyrылу дип атала. Талак бәйин. Әгәр дә яңадан шул хатын белән кавышасың килсә, ул хатын кыз башка ир кешегә кияүгә чыгарга тиеш. Аның белән күпмедер вакыт торырга, аналарның булырга тиеш якынлыклары. Һәм аннан соң, аның белән аерылганнан соң, син шулай гына аны кайтарып ала аласың.